Камиля бу кибеткә керергә киңәш итте. Хәдишәгә күлмәкне моннан алганнар. Туган көн бәйрәмендә иң матур күлмәк аныкы иде. Исәнмесез? Рәхим итегез. Исәнмесез. Исәнмез. Сезгә нинди кием кирәк? Затлымы? Көндәлек киемме? Кыйммәтлеме? Әллә уртача бәялеме? Матур һәм зауыклы күлмәк кирәк. Нәрсә тәкъдим итә аласыз? Ничәнче үлчәм киясез? 50-нче үлчәм. Менә бу шакмаклы күлмәкне карагыз. Бәясе дә бик кыйммәт түгел. Киеп карыйсызмы? Юк, фасоны ошамый. Бөрчекле күлмәкләр һәр вакыт модада. Минем бөрчекле күлмәгем бар инде. Төсе дә шундый. Ә бу күлмәк ошыймы? Миңа киң фасонлы кием килешмей. Җиңе дә кыска, төсе дә караңгы. Алайса, менә бусын киеп карагыз. Төсе күзләрегезгә килешергә тиеш. Фасоны да туры, җиңе дә озын. Мондый күлмәкләр хәзер модада. Әнә анда киеп карый аласыз.